Siz Шаян ТВ каналында түймә тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән мин Рүзәл һәм гадәттәгечә безнең йолдызлы кунакларыбыз. Без беренче карашка бер дә бәйле булмаган вакыйгалар һәм фактлар арасында логик элемтәләр урнаштырып, музыкаль сорауларга җавап эзләячәкбез. Һәр сорау музыка белән, җыр белән бәйле һәм әлбәттә музыкаль эрудиция, тимәгә тиз басу һәм яхшы кәеф безнең тапшыруда җиңәргә булышачак. Киттек, башлыйбыз. Бүген бездә кунакта искиткеч шәхесләр, яшь булуларына карамастан, татар мәдәниятенә, татар җырына шул хәтле күп креатив кертеп, шул хәтле оригиналь җырлар башкарып, һәм инде алар минемчә татар кешесенең исендә калып, йөрәгендә уелып калачаклар. Әйдәгез кызлар командасы белән дә танышып киттек. Искиткеч гүзәл кызларыбыз, һәм инде Голос дети проекты турында әйтеп тә торасы юк. Татар җырын бөтен Россиягә танытучы, һәм инде татар мәдәниятенең, татар халкының инҗе бөртеге Казан филармониясе солисткасы һәм бик тә чибәр кызыбыз Сәйдә Мөхәммәтҗанова. Сәлам сиңа, Сәйдә. Сәлемсез. Һәм инде синең уң тарафында утырып торучы искиткеч гүзәл кыз. Сәйлән проектыннан без аны беләбез, финалисткасы, җиңүчесе, һәм инде саксофонда искиткеч матур итеп уйнаучы. Һәм яшь булуына карамастан Татар дәүләт филармониясе солисткасы Амелия Феофанова. Сәлам, сәлам. Рөхсәт итсәгез, егетләр белән танышып китәбез. Блогер, Вьетнамда яшәп тә татар милләтен, татар җырларын алга сөрүче, әле ул гына да түгел, чит ил популяр җырларын татарчага әйләндереп, тәрҗемә итеп, бөтен татар дөньясын шак катырган җегет, һәм прическасына аның аерым алкышлар Данил Шаймуллин. Һәм инде аның белән бүген бер командада уйнаячак. Сәйлән фестиваленең җиңүчесе, татар җанлы егет һәм татар җырларын яратып башкаручы Рәмис Хәкимов. Сәлемсез. Командалар белән таныштык һәм без беренче турга күчәбез. Беренче тур һәм ул аңла мине дип атала. Командаларның әгъзалары бер-берсен ничек аңлыйлар микән? Алар команда булып өлгерделәр микән? Хәзер шуны беләчәкбез. Команданың берсе өлкәне, колакчыннар кия, инде балалар өлкәннәргә аңлатырга тиеш булалар экранда барлыкка килгән җыр исемнәрен. Без кызлардан башлыйбыз. Сәйдә, сез инде колакчыннарны киясез, инде Амелия экранда барлыкка килгән сүзләрне, җыр исемнәрен аңлатырга тиеш булалар. Амелия, сезнең бар тик 1 минут вакытыгыз. Дөрес җавап өчен 1 балл вакыт. Әзер, музыка китте. Башлыйбыз. Зәке, зәке. Кычкырабрак әйтә аласың. Зәке, зәке. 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 Ага. Зәке, зәке. Зәке, зәке. Ага. Зәке, бер. Гөлсем. Өмет. Гөлсем. Гөлсем. Ике. Тала. Тала. Ишәү. Жәмилә. Дүртәү. Вакыт тамам. Бетте. Дүрт җырның исемен белдегез, Афәрин кызлар. Афәрин кызлар, искиткеч уйнадыгыз әлеге турны. Без егетләргә күчәбез. Данил, сиңа колакчыннарны киергә кирәк булачак. Без сиңа искиткеч шәп музыка әзерләдек. Матур булсын. Әйе. Берәү. Умырзая. Әйе. Ике. Әпипә. Әйе. Ой, былым. Ай. Ан. At. Amağaçları. Ay. Ay nurları. Ay bulbulum. Yok.
Ай, был, лым. Ay, pi, pi, pi. Дұрыс бітінде ой бұлбұлым. Был, лым. Pi, pi, pi. Ой бұлбұлым. Был, лым. Pi. Bi, mi. Күшерге зинхар әйтті бітінде о. Баламишкин. Ay, balamishkin. Так. Баламишкин. Bala. Мишкин. Mishk, balamishkin. Ие. Вақыт. Әфәрин сізге. Қарағыз, ескерткіш хәл әлігі командада әйме. Данил Рамисны ишете алды, Рамис Данилны ишете алмады. Демек, дұрыс жауап әйткәшті әлі Рамис Хуаман аңлата бұлбылым. Рамис, әфәрин сізге 5 яки 6 булды сезнең дөрес җавап. Әле безгә төгәлрәк әйтерләр исәпне, ләкин һичшиксез әлеге турда сез алгыдынгы, сез лидерлар арасында. Әфәрин сезгә егетләр, менә бит көтелмәгән хәл мин әле монда кызлар әйбәт уйнады дип уйлап тора идем. Димәк, дуслар, без икенче турга күчәбез. Интернеттан бүтін нәрсені табып була, хәтта онытылған ретро ниндидер жырларны да бары тик әлеге жыр турында берничә җөмлә язып бирсәң, сиңа эзләү системасы төрле вариантлар чыгара. Ләкин татар телендә татар жырларын эзләү системалары кызганычка каршы начар эшли, ләкин безнең бер искиткеч система бар, ул безнең окей гөлгенә дип атала, һәм инде окей гөлгенәгә нәкъ менә сез булышачаксыз. Димәк, жыр турында кыскача эшләгән тыңлыйбыз. Ничек эзлиләр микән әлеге жырны, һәм шуны белергә тырышабыз. Беренче жырны, беренче биремне тыңлыйбыз. Окей, гөлгенә. Бер жыр кирәк иде. Бу жырның башкаручысына ярты татар кызы гашык. Ул бу жырында нәрсәдер эзли, шунда жыр буе кайдасың син ди, ләкин менә нәрсә эзләгәнен хәтерләмим. Шул югалткан нәрсә башкаручының чын барлыгы да, хыялы да икән. Ул аны йолдызлардан да, җирдән дә эзләгән, ләкин яңгыр яву сәбәпле эзләре юк булган. Әгәр вариантлар булса, сез тыймәләргә баса аласыз. Әйе, беләбез. Болай гына басасы килмәй. Әйдәгез, тагын бер тапкыр тыңлап карыйбыз. Окей, гөлгенә. Бер жыр кирәк иде. Бу жырның башкаручысына ярты татар кызы гашык. Ул бу жырында нәрсәдер эзли, шунда жыр буе кайдасың син ди, ләкин менә нәрсә эзләгәнен хәтерләмим. Шул югалткан нәрсә башкаручының чын барлыгы да, хыялы да икән. Ул аны йолдызлардан да, җирдән дә эзләгән, ләкин яңгыр яву сәбәпле эзләре юк булган. Бармы беренди вариантлар? Ярты татар кызы нинди җырчыга гашык беренчедән. Һәм инде кайдасың син дип нәрсәдер эзли ул. Эзлидер? Башыма ниндидер жыр. Әгәр беренди вариант булса, сезнең балларыгыз минуска китми, фикерләрегезне төймәгә басып белдерә аласыз. Сез бик якын идегез җырчы белән. Әйе. Мин дә шулай уйладым. Ләкин аның ниндидер бер җыры бар. Мин кызганычка каршы кыз түгел, шуңа күрә мин. Башыкта тыңлыйм. Алайса кызлардан сорап карыйбыз, кызлар. Кайсыгыз Ришат Тухватуллинга гашык монда? Ярты татар кызы, ягъни икесенең берсе Бу 50% гашык булмаган. 50%. Бу гашык булмаган. Без яратабыз Ришат абыны, ләкин искә төшмәгән аның җырлары. Димәк, монда бит инде кайдасың син дигән сүзләр булгач, мин инде һичшиксез белерсез дип уйлаган идем. Әйдәгез алайса дөрес җавапны ишетик, чөнки сездән без ишетмәдек. Sizin sıra boyunca bir cevap табылды. Yaktığımdasin, tatlı düşümdesin, Hıyala vurulgen sügülümdesin. Hadi, anlama verirsin pasajırken. Birinci nokta işte Siz Vietnam'da şarkıda çıkan ideyle geçer. Kaydasın sen, мәхәббәтем. Ярый әлеге җырны Ришат өйләнгәнче яздырган иде һәм игълан итте. Димәк, 0-0 әлегә
bir нәрсе дә үзгәрмәде. Без икенче җыр турында тыңлыйбыз. Бәлки анысы җиңелрәк булыр. Окей, Гөлгүнә. Әти бер җырны табырга куша. Мин аны ничек табыйм инде? Шуңа синнән сорарга булдым. Башкаручысы әле корт булмаса да, вакытның тиз үтүенә борчыла. Вакыт йомагын сүтә-сүтә ут яшьтә. Ömür üte, niga üte. Аннары. Na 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 na, Дөрес. na na na, süte süte. Yoyunga. Янып калыйк. Менә бит, кем өчендер Ришат Фатуллин авторитеты, кем өчендер Фирдус Тимаев. Әйдәгез дөрес җавапны шулай да ишетик. Сезнең сорау буенча бер җавап табылды. Гомер үтә, Ömür üte. нигә үтә? Еллар арыды, ял йомгагы. Менә бу сүз әфәрин сезгә егетләр командасына дөресен генә әйткәндә әлеге җыр бит мультфильм турында. Симпсоннар, Гомер үтә, Гомер Симпсон үтә. Шуның турында әлеге җыр. Димәк, әлеге турда әле тагын бер сорау бар. Ки исәп 1-1 булачак. Әлеге турда яки инде 2-0 егетләр исәбенә. Димәк, әйдәгез тагын бер биремне тыңлыйк. Окей, Гөлгүнә. Бу җир тукталыш турында түгел. Стоп. Нинди тукталыш турында җырлар бар микән? Sen bit minем соңгы тукталышым. Син бит минем соңгы тукталышым. Ничегрәк соң ул? Ничегрәк ул? Син бит минем соңгы тукталышым. Мин бер юлы гына. соңгы. Sen bit minем соңгы тукталышым гына. Шулайрак инде ул, менә шулайрак. Син бит сүзе кирәкме, ләкин син бит сүзен алып атсаң. Sen minем соңгы тукталышым. Тукталышым. Җавап кабул ителде. Әфәрин җегетләр, шуннан да беренче сценарий буенча юл китте. Исәп 2-0 булды әлеге турда. Һәм инде кызлар, без бит җегетләр җиңсә дә барыбер алар өчен шатланабыз һәм алкышлыйбыз аларга. Әфәрин сезгә җегетләр. Һәм без 3-нче соңгы турга күчәбез. Әлеге 3-нче турда biz төрле ретро җырлар тыңлаячакбыз, ләкин без әлеге ретро җырларны арттан алга әйләндердек һәм хәзер сезгә әлеге ретро җырларны Сәйдә, бөтен карталар сезнең кулларыгызга сезгә тыңлатачакбыз һәм сезгә әлеге җырларны белергә кирәк булачак. Менә сез бит инде Рамис, Амелия Сейлән фестивалендә сезнең аерым бер тур бар иде, ретро җырлар дип аталды. Сез ниндиләрне җырладыгыз анда? Мин онытмасам әле Идел буе коеннарын җырлаган. Идел буе коеннар, Илһам Шакиров башкаруында. Әзрәк берничә припевын булса да. Күпне карасам да карап туймыйм Идел буе коеннарына. Алар җитәкләшеп яланаяк, чыгар төсле Идел ярына. Мин ярдәм сезне кардәшләрне. Хөрмәт иткән кебек яратам. Шуңа күрә сезгә багышланган йөрәк җырларны яңратам. Мин кызганычка каршы түгел инде, сезнең әлеге хорны берничә дә бозмас өчен кушылмадым. Һәм инде моның өчен миңа аерым зур рәхмәт әйтәсездер. Син, Амелия, нинди җыр җырлаган идең әле Сәйләндә, ретро көнендә? Ак чәчәкләр. Әлфия Авзаловныкы. Әйе. Искиткеч гүзәл җыр, яшьлегебез җыры дип әйтерләр иде минем әниләр, бәлки әбиләр дә. Мәңгелек җыр, менә шундый җырлар булачак әлеге турда. Ләкин киресенчә, тыңлыйбыз беренче композицияны. Стоп. Ага. Мин сине шундый сагындым, Хайдар Мин Фарзапов. сине шундый сагындым. Мин сине шундый сагындым. Сизәсез микән? Шуна ак бураннар Ничек аңладыгыз, Айдар Файзрахманов? тембрыннан. Тавышыннан. Һәм тавышыннан. Дәйегез дөрес җавапны тыңлап алайык.
Менимчә, син Вьетнамда чакта әлеге җырны бик еш искә алгансыңдыр, һәм инде әлбәттә Татарстан турында, бәлки эшпешмакны шулай Мен сагынгансың. чәк-чәктемдә, мин сине шундый сагындым, дип җырлый. калып аласы иде. Яхшы, әйдәгез кызлар, икенче җырны тыңлап алыйк. Стоп. Гүнә Тимергалиева, Галигә барам әле. Юк. Юк, ярар, тагын бер тул йөрде. Әйдәгез тагын бер тыңлыйк. Артаямын исең ерек. Кем башкарганда? Әлфия Авзалова һәм Гүнә Тимергалиева. Икесе дә башкардылар, ләкин әлбәттә без аны истә калдырдык. Әлфия Авзалова башкаруында. Әйдәгез дөрес җавапны тыңлап алыйк. Маңгайлар сырланса да, үтте яшьлек җүләрлек дип, җырларына җырланса да. Монда кызлар әлеге җырны белмәсәләр дә аларга ят түгел, чөнки Без беләбез, ләкин минем колак алай ишетергә. күнекмәгән. Минем шәһәрем авыл шал кирде шуңа күрә. Кортлык турында ишрак уйла башладың. Димәк, 2-гә 0 исәп әлегә 3нче җырны тыңлыйк. Яратырга килдек без бу җиргә. Яратыгыз. Яратыгыз. Яратыгыз, туган җирегез. Юк. Туган җирегезне. Мен нәрсәне әйтсәм дә вариантлар бик күп. Туган җирегезне, сөйгән ярыгызны, Шаян ТВны. Әйдәгез дөрес җыр микән, булды микән, без монда җырладык. Әйе. Һичшиксез. Шуннан да яратмыйча безгә ярамый, ләкин безнең тапшыруда җырларны белмәскә ярамый, белергә кирәк. Безнең тагын ялгышмасам 2 җыр калды. Һәм инде әйдәгез тыңлыйк тагын берсен. İlham Şakirov Хәдерән диңгез. Güzel диңгез. Ай, güzel диңгез. Култыклары 100%, ник тора. Ай, 100%. 100%. Шул микән, тыңлап карыйк әле. Шул. Данилга белмим, кул чабасы гына калды. Диңгез сыман тирән сезнең җырлар турында белемегез, Данил. Кызлар, сезнең тагын бер шанс калды, әле нәрсәдер белергә әлеге турда. Әйдәгез аны тагын бер җырны тыңлап алыйк. Siz бассагыз, аннары да уйлый аласыз. Сезнең монда ничектер уйларга кирәк, мөмкинлек табарга кирәк. Аңлавымча булмады инде, булмады. Сезнең дә бер инде вариант юк, аңлавымча. Әйдәгез дөрес җавапны ишетик. Хайдар Бигешев икән аңлашылды, ләкин инде җыр микән?
Yazmışlar şuldur. Biz bunu bilmedik. Belki Filiz Kahirov boshqaruvida qo'ygan bo'lsak, belki bilgan da bo'lar edingiz. Kim bilir, lekin tomirlarni bilirga kerak. 3-turda shuning bilan tamam. Ham endi g'umum natijani biz bir necha mezgildan bilashak biz. Yigitlerning ballar sanын aytib turmaymiz endi, shuni gina aytdik. Onlarning ballar sani qizlarnikidan 3 topqirga ko'proq. Ham endi zo'r ayırma bilan jingishlar, albatta jigitlar Daniel, Ramis biz sizni chin ko'ngildan qutlaymiz. Tabrik etamiz. Afarin sizga. Ramis, sen bek turishding, eskitkish o'ynading, bo'ldirding, bek ko'p jirlarni bilding. Daniel, men suqlanib qarab turdim dersingni aytganda, ham endi bu menga zo'r daraja bo'ldi siz o'ynagan topshiriqda, ham siz bizning topshiriqimizni bizadingiz. Nechikina bo'lsa da bizab turdingiz topshiriqimizni. Ham rahmat sizga bek zo'r. Rahmat sizga o'yiningiz uchun, ham rahmat sizga bugungi bizga bergan hislaringiz uchun. Do'stlar, biz sizning bilan sog' bo'lashamiz. Motor topshiriqlar qarag'iz, motor jırlağız, hem indi küylep yaşagız. Biz sizin bilen sağ bulaşabız. Sağ bulağız.